لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, адәм балаларын үзенә гыйбадәт кылыр өчен генә яралтучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чиксез тиңе булмаган мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Кыямәт көннәрендә Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шәфәгатенә ирештереп, үзенең вәгъдә кылган Фирдәүс җәннәтләрен насыйп кылса иде һәр барчаларыбызга. Аллаһ Раббыбыз безгә Коръәндә дога кылырга өйрәтә. Шушы догаларның берсендә озын дога булып килә торган доганың бер кисәгендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Раббана ва атина ма вa'адтана аля русулика ва ла тухзина яумал кыяма. Иннака ла тухлифул ми'ад. Эй Раббыбыз, безгә үзеңнең пәйгамбәрләрең аркылы вәгъдә иткәннәреңне насыйп ит. Вәгъдә иткәннәреңне пәйгамбәрләрең аркылы вәгъдә иткән җәннәтеңне, рәхмәтеңне, ризалыгыңны насыйп ит. Әтинә мә вәгъдтәнә, безгә вәгъдә иткән. Ләкин, әлбәттә, бөтенесенә дә ул вәгъдәгә ирешү насыйп булмый. Муттакиннәргә, ихласлы булган кешеләргә һәм шунда әйтергә куша Аллаһ Тәгалә бер сүз. Вәлә тухзина. Безне хур итә күрмә. Яумәл кыямә. Кыямәт көнендә хурлыкка калдыра күрмә, Раббым Аллаһ дип сорарга куша. Җәмәгать ап-ачык җир. Ап-ак урманнар да юк кереп качырга. Таулар да юк, тауның куышлары да юк. Тип-тигез мәйдан. Хәтта үзеңнең киемең белән дә башыңны томалап булмый хурлыктан. Кием юк. Аяк киеме дә юк, өс киеме дә юк, баш киеме дә юк. Бөтенләй Аллаһ Тәгалә кешеләрне бер нәрсәсез анадан тума дөньяга килгән сыман каберләреннән чыгара. Иң беренче киендерелә торган кеше Ибраһим галәйһиссәлам. Аллаһ Тәгаләнең сөекле пәйгамбәре, Халил. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ваттахазаллаһу Ибраһима халила". Ибраһимны Аллаһ Тәгалә дус итеп алды ди. Күз алдына китерегез, галәмнәрнең Раббысы. Бөтен галәмнәрне тәрбияләп тора торган Аллаһ Тәгалә җир өстендә йөри торган бер бәндәсен, бер пәйгамбәрен үзенә дус итеп ала. Дус, халил. Һәм менә шул пәйгамбәр турында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Ибраһим галәйһиссәламне Аллаһ Тәгалә очраштыра әтисе белән. Дөньялыкта вакытта күпме үгет нәсихәт кылган әтисе белән очраштыра. Әтисенә күпме үгет нәсихәт кыла. Я әбәти, әгәр укып карасагыз, җәмәгать, я әбәти, я әбәти, я әбәти, ла тәгъбуди шайтан. Эй, әтием, Шайтанга гыйбадәт кылма, әй әткәем, әй әткәем! Нишләп син ишетми торган, күрми торган сыннарга гыйбадәт кыласың? Әй әткәем дип дәшә. Әтисен күрә кыямәт көнендә, җәмәгать. Һәм әтисенә мөрәҗәгать итә. Әй әткәем дип түгел, хәдистә алай килми. Туп-туры әйтә, Мин сиңа әйтмәдемме, миңа карышма, миңа итагать ит, Аллаһ юлына кер дип әйтмәдемме мин сиңа, дип әйткәч, әтисе әйтә, бөтен нәрсәне күрә, хәзер аңлады, улына әйтә, бүген сиңа бер дә карышмаячакмын. Бүген сиңа бер дә карышмаячакмын. Шуннан соң Ибраһим галәйһиссәлам әтисеннән шул сүзне ишеткәч, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә борылып, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Эй Раббым, син мине кыямәт көнендә хур итмәм дип әйттең, вәгъдә бирдең. Мин сине кыямәт көнендә хур итмәм дип вәгъдә бирдең. Монардан да зуррак хурлык бармы? Әтием миннән иң ерак. Ягъни әтиемә җәннәт юк. Әтием хурлыкта. Һәм минем өчен монардан да зуррак хурлык бармы дигәч, Эй, Ибраһим, кара аяк астыңа дип әйтә Аллаһ Тәгалә әйтә. Аяк астыңа кара ди. Аяк астына караса, Аллаһ Тәгалә әтисен шушындый кыяфәткә керткән, ул хайван татарча ничек була торгандыр, үләксә ашаучы эт гиена. Шушы хайван, ягъни шушындый әшәке кыяфәттә үләксә ашый торган хайван кыяфәтенә керткән Аллаһ Тәгалә. Һәм әйтә, синең шушы әтиең ди, мин ди, кәферләргә ди, кем генә булмасын, мин җәннәтемне харам кылдым ди. Әтисе җәмәгать аяк астында була. Ни өчен шушындый кыяфәткә кертә Аллаһ Тәгалә үзенең кодрәте белән? Ни өчен шушындый хайван кыяфәтенә кертә? Шушындый ахмак булган, җирәнгеч булган, Аллаһ Тәгалә үзенә ышанмаган, үзенә гыйбадәт кылмаган кешеләрне шул хәтле каты яратмаганлыгын күрсәтә. Һәм улына әтисенә карата шушы Аллаһка каршы булган бәндәсенә каршы карата мәхәббәтен бетерә Ибраһим алейһиссәлам. Күрәсез, җәмәгать, кыямәт көне нинди куркыныч. Аллаһ Тәгалә каршысында иллә мәгәр дуслар булып, Аллаһ Тәгаләгә итагать итеп, гыйбадәт кылып, тәкъва булып, гөнаһлардан сакланып яшәгән кешеләр генә дус булып калачаклар. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әл-ахиллау яумәизин бәгъдухум ли бәгъдин адувун илләл муттакин. Иң якын булган кешеләр ди, дуслар, кардәшләр, иптәшләр, иң якыннар ул көнне бер-берләренә дошман булырлар ди. Иллә мәгәр искәрмә ясый Аллаһ Тәгалә, исключение ясап әйтә, илләл муттакин. Тәкъва булган бәндәләрдән кала. Аллаһтан куркып гыйбадәт кылган кешеләрдән кала, бөтенесе дә бер-берләренә дошман булырлар. Карагыз, җәмәгать, Габәсә сүрәсенең ахыры. Яумә яфиррул мар'у мин ахихи. Ул көнне ди, кеше, адәм баласы, үзенең бер туган абыйсы яныннан, ахихи, бер туган абыйсы, энесе, аерма юк, бер туган абыйсы яныннан куркып качар ди. Ни өчен куркып качар дип әйтәм? Яфирру. Куркып качуга аңлатыла. Куркып качуга әйтелә, яфирру дип. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. Нишләп алар Аллаһ Тәгаләне зикер итүдән, Аллаһ Тәгаләгә итагать итүдән качалар ди, Коръәннән, зикердән, намаздан нишләп качалар ди? Арысланнан куркып качкан ишәк сыман ди. Арысланнан куркып, ишәк качып киткән сыман, кыямәт көнендә бер туган абыең яныннан качып китәсең. Аллаһ Тәгалә сакласа иде безләрне. Үзенең туган абыйсы яныннан, бер туган абыйсы яныннан кача. Ни сәбәпле, җәмәгать? Аллаһ Тәгалә абыйсыннан башлый. Аннары әйтә, Вә уммихи вә әбихи. Үзенең әнисе яныннан, ди, кача. Качандыр аны күкрәгенә кысып, юаткан, йокысыз төннәр үткәргән, авызыннан өзеп биргән. Әнисе яныннан кача, һәм әтисе, вә әбихи, һәм әтисе яныннан качар, ди. Вә сахибәтихи, һәм үзенең, үзе белән бергә гомер иткән, яратып гомер иткән үзенең хатыны яныннан качар, ди. Менә, җәмәгать, күз алдына китереп карагыз, дөньялыкта вакытта кеше бик озак аерылып тора шушы әйткән туганнарыннан, искә алган туганнарыбыздан. Әгәр озак аерылышып торсак, ничек очрашу көнен көтәбез? Һәм очрашканнан соң ничек иттереп аларны каршы алыр идек, кочаклап алыр идек, үбәр идек, кочагыбыздан ычкындырмас идек сагынуыбыздан. Ләкин кыямәт көненә хәтта ничә меңнәр, йөзәр мең ел, кемгә күпме вакыт узган, ләкин алар яныннан качалар. Ни өчен, җәмәгать? Аларның хакларын үтәмәгәнгә күрә. Абыеңның хакын үтәмәгән, әтиеңнең хакын үтәмәгән, әниеңнең хакын үтәмәгән, хатыныңның һәм балаларыңның хакын үтәмәгән. Тәфсир кылучылар әйтә, әти кеше үзенең баласы, газиз баласы янына малае яки кызы. Аллаһ Тәгалә әйтә уллар турында. Малайлар хатыны яныннан һәм баласы яныннан кача. Изгелек сорауларыннан куркалар. Яки син аны рәнҗеткән дә, шуның өчен изгелегеңне таләп итә, шуның өчен син аны беләсең сораганлыгын һәм качасың яныннан. Җәмәгать, без ишеткәнебез бар, кешеләр бер-берләреннән үч алачаклар, хәтта мөгезсез хайван мөгезле хайваннан үч ала, мөгезле хайван сөзеп рәнҗеткән өчен. Ә без уйлыйбыз, җәмәгать, хатыннарыбызны һәм балаларыбызны рәнҗеткән өчен үч алмаслар диеп. Хатыныңны рәнҗеттең икән, балаңны рәнҗеттең икән, әти-әниеңне рәнҗеттең икән, җәмәгать. Ничек үч алмасыннар? Әлбәттә, үч алачаклар. Кыйсас. Шуның өчен яннарыннан китәләр, качалар җәмәгать, читләшеп, күрмәгәнгә салышып йөрмиләр җәмәгать. Аллаһ Тәгалә әйтә, качалар ди, еракка качалар, яфирру. Ләкин качып котылып булмый. Үзенең газиз баласы янына килә. Улым, изгелек җитми, үлчәүдә, үлчәүдә изгелек җитми. Дөньяда вакытта кеше уйлый, мин изгелекләрне күп кылдым дип. Иблис килә дә, изгелекләрең синең күп ди. Җитәрлек булды инде, җитәрлек ди. Артык тырышма. Гөнаһлары турында искә төшергән вакытта нәрсә ди? Әллә ни гөнаһ эшләмәдең, Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Гөнаһларны кечкенә иттереп күрсәтә, изгелекләреңне күп иттереп күрсәтә. Изгелек җитми. Килә шушында әтисе үзенең газиз баласы янына. Баласы килә әтисе янына. Тәфсир кылучылар әйтәләр. Хатын ире янына, ире хатыны янына килә. Ир хатыны янына килә дә, Эй, хатыным, мин сиңа нинди ир булдым, әйт әле, дөньяда вакытта. Бик яхшы ир булдым, дип әйтә. Бер сүз әйтми. Шуның хәтле яхшы ир булдым. Бу әле җәмәгать рәнҗетмәгән булса. Яхшы ир булдым, ди. Бер нәрсәне дә ди инкар итмим, ди. Эй, алай булса, ди, хатыным, ди, изгелегем җитми. Бир әле әз генә изгелек миңа. Эх, ирем, сиңа кирәк булган нәрсә минем үземә бүген бик кирәк шул, ди. Кичерә күр, бирә алмыйм ди. Беркем дә, бер нәрсә дә, берничек тә ярдәм итә алмый җәмәгать. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла ясәлу хамимун хамима". Бусы Мәгариж сүрәсендә, икенче сүрәдә. Беркем дә, ди, кыямәт көнендә үзенең туганы хакында сорамас. Кая икән минем теге кардәшем, кая туганым? Вә ла ясәлу хамимун хамима. Шуннан Аллаһ Тәгалә ләкин күрсәтә, юбассарунахум, ди, аларны бер-берләренә күрсәтербез, ди. Шул вакытта нәрсә, җәмәгать? Явәддул муҗриму Ән яфтәди мин газаби яумәизин бибәнихи. Шул вакытта гөнаһка чумган бәндә газапны күргәч, җәһәннәм газабын күргәч, үзенең баласын биреп, баласын биреп, газиз баласын биреп, балаларын биреп, Җәһәннәмнән котылырга теләр, ди. Баласын. Җәмәгать бу аятьтә Аллаһ Тәгалә котылу хакында сүз барган вакытта, җәһәннәм газабыннан котылу турында сүз барган вакытта иң кадерлесеннән башлаган. Газиз баласыннан башлаган. Ә качкан вакытта, качкан вакытта иң беренче абыйсы яныннан кача, дип әйтә. Аннары соң әнисе һәм әтисе яныннан кача, аннары соң хатыны яныннан кача, аннары баласы яныннан кача, ахырдан гына баласы яныннан кача. Җәһәннәмнән котылырга теләгән вакытта иң беренче, иң газиз булган баласын бирергә тели. Дөньялыкта вакытта бөтен көчеңне куеп шушы балаларыңны тәрбияләргә, әлбәттә, тәрбия ул, әлбәттә, ике төрле була. Күп кешеләр балаларын дин тәрбиясеннән мәхрүм итәләр. Ашаталар, эчертәләр, яхшы киемнәр алып бирәләр, кешедән артта калмасыннар дип әйтеп. Хәтта туйларда машиналар да, квартиралар да ачкычларын бирәләр. Бөтенләй инде аннары тормышның кадерен дә белмиләр инде аннары. Кыямәт көнендә менә шушы маңгай тире түгеп, җир маңгаең белән җир себереп, шушы караган балаларыңны кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә әйтә, җәһәннәмгә кертеп, балаларын бөтенесен кертә, җәһәннәмгә кертергә тели. Һәм котылырга тели. Бу җәмәгать минем сүз түгел. Ләү яфтади мин азаб яумәйдин бибәнихи үзенең балалары белән котылырга теләр. Субханаллах, Аллаһ Тәгалә сакласа иде һәрбарчаларыбызны да. Шушы куркынычтан. Һәм аннары әйтә, бибәнихи дигәч, ва сахибәтихи, ва сахибәтихи ва ахихи, үзенең хатынын гомере буе яратып, мин сине яратам дип әйтеп, синнән башка яши алмыйм дип әйткән хатынына, хатынын җәһәннәмгә кертергә теләр. Ва ахихи һәм үзенең бер туган абыйсын. Ләкин бу аятьтә җәмәгать әти-әни турында сүз юк. Хәтта Аллаһ Тәгалә шушы аять белән безгә мөрәҗәгать итә. Кыямәт көнендә ди, кеше җәһәннәмнән котылыр өчен әтисен дә, әнисен дә выкуп иттереп бирә алмый, ягъни үзен коткарыр өчен. Ни өчен? Гөнаһлы бәндә Аллаһ Тәгаләдән курка икән, әтисе белән әнисен биреп котылуга тәкъдим итүдән. Тәкъдим итүдән курка, бик каты курка. Әти-әнинең хакы шуның хәтле олы. Теге аятьтә, беренчесендә, качты ул, әлбәттә, ул качуына, качу сорамасыннар дип әйтте. Изгелегемне сорамасыннар, гаепләмәсеннәр дип кача. Ләкин монда җәмәгать үзенең иң газиз булган баласын җәһәннәмгә кертеп, хатынын, бер туган абыйсын ва сахибәтихи сахибә үзе белән бергә гомер иткән хатын. Үзе белән бер туган абыйсын. Күз алдына китерегез, җәмәгать. Абыйларыбызны, хатыныбызны, балабызны иң беренче. Вә фасиләтихилләти туви. Үзен саклап, үзен яклап торган гаиләсен, үзенең кабиләсен җәһәннәмгә кертергә теләр ди, үзе котылу хисабына. Ахырдан Вә мән фил арди җәмиан сумма юнҗи. Булмаса, дөньядагы барлык кешеләрне җәһәннәмгә кертеп, үзе генә котылырга теләр. Нинди үзеңне генә кайгырту эгоизм. Җәмәгать, дөньялыкта вакытта Кешеләр, берсе өчен берсе ах итеп яшәгән кешеләр шундый хәлгә калырга мөмкиннәр. Чынлыкта беркем дә икенче берәүгә кирәкми икән, җәмәгать. Беркем дә икенче берәүгә кирәкми. Дөньяда вакытта да, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә шуның бер мисалын безгә гел күрсәтеп тора. Зиратлар өстенә барабыз, кайтабыз. Зиратлар өстенә барабыз, кайтабыз. Бер заманны үзебезне алып барып шушында калдырып кайтачаклар кемнәр? Иң якыннар. Елый-елый булса. Иң якын калнарын калдырып китәчәкләр, өстеңә туфрак коячаклар. Нәкир белән Монкәр фәрештәсе янында калдырачаклар. Җавапка шушында калдырачаклар. Караңгыда Бөҗәкләр белән бергә. Иң якыннар. Җәмәгать кыямәт көнендә хәлләр бөтенләй башка булачак, бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Шуның өчен шушындый хәлләргә төшмәс өчен Вәлә тухзина яумәл кыямә дип дога кылабыз. Әй Раббым, безне кыямәт көнендә хур итә күрмә шундый хурлыклар белән. Шуның өчен дөньялыкта вакытта бөтенебез дә Аллаһ Тәгалә кушканча, үзенең пигамбәре өйрәткәнчә саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы юлда тәрбияләп, шушы юлда тәрбияләнеп, маңгай тирләребезне түгеп, күз яшьләребезне түгеп, дога кылып, сорап Аллаһ Тәгаләдән, Тырышырга тиешлебез бер юлдан барырга. Иң зур максатыбыз, безнең интересыбыз, максатыбыз шул булырга тиешле, җәмәгать. Кыямәт көнендә, ә ул бик якын, Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннәһум яраунәһу бәгыйдә, алар аны ди, ерак әле ул дип күрәләр ди, ва нараху карибә, ләкин без аны якын итеп күрәбез. Ул көн якын. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз дөньялыкта дус булып, кардәш булып яшәгәнебез сыман, кыямәт көнендә дә тәкъвалардан булганыбыз хәлдә, Гамәлләребезне югалтмаганыбыз хәлдә, бер-берләребезне гаепләмәгән хәлдә, кыямәт көннәрендә очрашып вәгъдә кылган җәннәтләрендә, фирдәүс җәннәтләрендә булуны, калуны насыйп итсә иде Аллаһ. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم واستغفروه إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله، فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه